Чыгарылышыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Студиябезнең кунаклары Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары Зөфәр Нурдинов һәм Эльза Моратхужина. Ләкин Эльза, хәерле көн Зөфәр. Исәнмесез? Сезне беренчедән Камал театры дип аталган зур карап каяк басуыгыз белән котлыйм. Зур карап. Менә бу карапка кайлардан урап килдегез, юлларыгыз ничек? Чөнки һәркемнең үз юлы бит бу зур карапка. Мин үзем Актаныш районыннан һәм сәнгатькә инде актер тормышына булай икенче образованием тора. Беренче белемең нәрсәдә? Беренче минем ата-бабалардан калган, минем әтием дә шул, абыем да шул, бабакай да шул сельхоз образование. Эльза сезнең? Мин инде 11 классны тәмамлап, егәне биреп, менә Фәрит абыйга укырга кирдем. Кайсы төбәктән? Баулыдан, Баулы шәһәреннән, үзеннән. Шулай һәм менә инде 4 елны укып, хәзер Камал театрында Бергә калдык. Аңлавымча, Фәрит әфәнде Бикшәнтәев алып килде сезне монда үзенең тәрбияләгән студентларын, әйме? Без 4 ел мәдәният институтында укыдык. Һәм менә инде 4 ел биткәч, безне уныбыздан 5-не калдырдылар Камалда. Шулай. Фәрит абый безне барды, җитәкләп, таныштырды. Театр белән. Димәк, ул яктан бик сезгә уңыш елмайган кем әйтмешли, рольләрегез дә барды дип уйлыйм. Яңа сезонда нәрсәләр көтә? Яңа сезонда бик күп яңалыклар көтә. Менә беренчесе, ул гадәттәгечә Марсель абыйның туган көненең хөрмәтенә 4-се, 5-се, 6-се, 7-нче ноябрьдә Сәфәр спектакле. Пьесаның драматургы ТМВДши Альберт Шакиров Юлчы программасына бара. Режиссер Рамил Гараев. Сез үзегез кем була? Мин үзем кыска гына бәләкәй рольдә көтүче ролен уйнаячакбыз, көтүче егетләр ролен. Башланганда әлбәттә бик шәп роль. Һәм үземнең группадаш белән шунысы Аллага шөкер. Без икебез чыгабыз анда. 5 минутлык кына. Дебют, дебют. Уңышлар юлдаш булсын. Амин. Сезнең Кышын Әмирхан Еникинең повесте буенча Рәшә дигән спектакль чыга. Режиссеры Айдар Жаббаров. Беренче тапкыр куелачак бу спектакль. Куелачак сәхнәгә. Һәм менә инде ул повесть турында әйтеп җибәрәмәс генә. Бу инде повесть 1962 елны чыккан һәм халык арасында ниндидер резонанс тудырды. Мин анда бәләкәй генә роль уйныйм. Безнең шундый дебют, мин Гамбәр дигән кызны уйнаячакмын. Шулай. Әлбәттә, теге кем нәрсә диләр әле, генерал булырга хыялланмаган солдат. Солдат түгел дип әйтәләр, име? Нинди уйлар белән киләсез театрга? Әлбәттә инде танылырга инде. Исәп шул зурдан инде. Нинди рольләр уйнарга? Әлбәттә кечкенә рольләрдән башланган. Кечкенә рольләрдән башлап зур рольләргә ышаныч тудырырга инде. Башта бит ышандырырга кирәк үзеңдә. Башкарып чыгаласың әле. Монда бит укытучыгыз инде сезне уку барышында эшкә йөккәндер дип булар кирәк. Әлбәттә без инде күптән массовкаларда. Беренче курстан без менә кызлар белән Әтәч мингән читәнгә дигән спектакльдә массовый рольдә уйнадык. Аннары икенче курста безне Зәңгәршәлгә керттеләр, бөтенебезне уныбызны. Икенче курста Күршеләр спектакле бар. Аннары без Парковканы уйнадык. Икенче курста үзебезнең Сишәмбе көн кич белән һәм без студентлар белән менә дипломный спектакльне Парковка дигән Сөмбел Гафарова дигән Парковка. Уже ачык зрительгә үзебезгә уйнадык инде. Гомумән театрда нинди премьерлар көтә? Шул Сәфәр күрсәтегез. Сәфәр, Рәшә, һәм Тимур Кулов дигән режиссер киләчәк. Мәскәүдән бугай инде ул. Мәскәүдә, Россиядә, Татарстанда да куйган иде ул спектакльләр. Һәм менә Алла буйырса, безнең белән дә, безнең театр белән ниндидер бер спектакль чыгарачак. Пьесасын беләсезме? Пьесасын әле фикер алышу бара. Роллар нинди шундый әңгәмә бара инде. Ризалашу. Субханалла. Һәм проектлар, бик күп проектлар көтелә. Нинди проектлар? Мәсәлән, шул флешмоб формасында була инде, урамда йөрүләр, уен фестиваль дәвам итер инде ул балаларга. Уеннар уйнату инде, татар халык уеннарын уйнатабыз без. Без инде менә 2 тапкыр яшьләр булгач катнаштык. Балалар белән уйнадык. Дворда шулай чыгасың, балаларны чакырасың, шулар белән төрле уеннар уйныйсың. Һәм дә Әлифнең 2нче сезоны чыгасың. Әлинең. Әлиф түгел, Әлинең. Бу сер.
Бу сер булса да. Әзгене ашып күрсәтәсез инде, дейме? Әзгене Безнең белән була инде, Безнең белән яшьләр булачак. белән, яшьләр Аның белән. быелгы темасы шундыйрак булачак инде. Картлар һәм яшьләр. Һәм без яшьләр менә шулай парлашып, Алардан интервью алачак. уже Интервью, карт биографиясы. актерлардан инде уже опытлары зур булган. Әйе. Әзгәр Шабый Шакировтан, Равил Ринат Шәрәфиев. Таҗетдиновтан, Найла Пагареевадан һәм Равил башкалар, Шәрәфиев. Равил Шәрәфиев, Равиловдан интервью алачакбыз инде. Тәҗрибә уртаклашу. Әйе, тәҗрибә уртаклашу була. Үзебезгә дә кызык, но шул вакытны әзгенә куркытып та тора инде. Әйе, шул. Менә бу куркыту димәктән сәхнәдә уйнаганда сез массовкалар уйныгыз дип әйтәсез бит инде. Менә бу беренче рольләрегезне уйнаганда шул метрлар янында дип әйтәбез инде. Осталар янында уйнау, алар янында кайнашу әзрәк өмет уятамы сездә, дәрт бирәме сезгә менә алар белән бергә уйнау? Әллә куркытамы киресенчә? Минем истә ничек кайсы актерның безгә Зәңгәршәлдә уйнап чыкканнан соң шулай дип әйткән. Рәхәт сезнең белән уйнабы? О, без аны шул хәтта шатланып, безгә шул сүз җитә иде. Алар гел әйтәләр инде менә яшь кан килде дип әйтәләр. Нидер энергообмен бара аларның безнең белән шундый дуэт килеп чыга инде сәхнәдә. Шулай уйнавы бик рәхәт. Шулай була күрсен, театрда шуннан да ул дулкын-дулкын булып артистлар килә, һәр үзенең буын дип әйтә, менә сез олылар дип әйттегез, картлар дип әйттегез хәтта әйме? Олылар дип әйттегез. Олар дип әйтәсез. Сезгә дә ылыгайырга язсын. Менә шулай итеп буын булып театрга артистлар килсен, һәм ул театрның тарихы бетмәс булсын. Амин. Тамашачыларга мин исегездә калдырыгыз дип әйтәм. Эльза Моратхужина һәм Зөфәр Нурдинов. Менә алар сезнең күз алдыгызда һәм алар танылсыннар һәм сез аларны яратыгыз. Амин. Амин. Шулай булсын. Рәхмәт килүегез өчен. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә.